Минем күңелемә шундый бер уй килде. Безнең чир кешеләре бәхетле кешеләр. Ни өчен дигәндә, без сезнең белән артистлар булсынмы, тамашачылар булсынмы, заманыбызның мәшһүр кешеләре белән аралашып, аларны тере килеш күреп һәм аларның иҗатына соклану бәхетенә иябез. Чыннан да шулай бит. Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова һәм башка легендар шәхесләрбез. Һәм менә бүген безнең кунагыбыз да әнә шундыйларның берсе. Чөнки без аның белән аралаша алуыбыз һәм сез аны экраннардан күрә алуыгыз белән дә бәхетле дип саныйм. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз чыннан да бик күпләрнең яраткан артиста. Инде мин аны мамонтларның берсе дисәм, ялгышмамдыр дип уйлыйм. Чөнки алар яшьтәшләре һәм андый тавышлы, андый казанышлы җырчыларыбыз кызганычка каршы инде бармак белән генә санарлык. Ләкин әле ул бүгенге көндә дә Татар дәүләт филармониясының Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының солисты булып эшли, рәхәтләнеп җырлый. Ул Татарстанның халык артисты, Россиянең ат казанган артисты Георгий әфәнде Ибушев бездә кунакта. Исәнмесез? Исәнмез. Сез үпкәләмәдегезме? Сез мамонт дигәнгә. Мин дә үпкәлим. Мамонт зурул, димәк мин дә зур. Мин инде сезне чыннан да, сез бит о заманда бигрәк тә әле без күрергә өлгермәгән зур шәхесләр белән бер сәхнәдә эшләгән артистларның берсе, шулай бит? Эшләдек, бик күбесен күрдем, бик күбесе белән эшләдем. Мин бик тә бәхетле менә аларны күреп, алар белән бергә эшләвем белән. Менә кемнәрне телгә алып үтәләсез сез менә шулай итеп яратып, бергә эшләдем дип сагынып? Менә алар бик күп бит. Менә уйлап карасагыз, мин хәтта Зөләйха Хисматуллина, Венера Шарипова белән Эмиль Залалетдинов, Бигачевлар, Илһам абый белән Әлфия апаны мин әйтмим дә инде. Менә Айрат абый Арслановны беренче күргәндә, минем әле эшлегенә башлаган иде. Вакытым иде 85 ел, 1985 ел инде. Шунда Айрат абый килеп керде. Мин аны булай читтән генә күреп беләдер инде. Мин үземнең ничек торганымны да сизми калдым. Ул искиткеч кеше иде. Аннан соң безнең Нәрсәдә чагылган искиткечлеге менә килеп керде сезнең беренче хисләрегез? Чөнки инде мин аның укыган вакытта ук нинди шәхес икәнлеген белә идем. Аның тавышын ишетеп, аның турында укып, безнең татар тел әдәбияты укытучысы Мәрьям апа Музаффарова бар иде. Менә ул минем ниндидер миндә булган сәләтне тоеп, миңа бик күп мәкаләләр бирә иде. Артистлар турында да, шагыйрьләр турында, тел белгечләре хәтта, нәфис сүз осталары турында. Менә инде мин шул вакыттан ук белә идем Айрат абыйны. Аннан соң мин аның белән озак еллар буе бергә эшләргә туры килде. Аның күп кенә юбилейларында булырга туры килде менә. Гали абый Ильясов белән, Нәҗият Еркулова, Әлфия Галимова, бөтенесе белән дә эшләдем. Әлфия Загидуллина минем укытучым. Ул миңа искиткеч ярдәм иткән кешеләрнең берсе. Мингол абый, менә Галиев мине алып килде иң беренче күреп. 10-нчы класста укыганда комсомол җыры 75 конкурсына җибәрделәр мине. Шунда Казанга инде. ТССРның 10 еллык исемендәге мәдәният сараенда булды. Илһам абыйны менә шунда күрдем иң беренче. Мин ул әйтә, әнә Илһам абыйым килә ди. Ул икенче этажга менеп килә. Гади безнең кебек кеше мин шак катып карап калган идем артыннан менә шул истә калган минем. Чыннан да менә андый шәхесләр белән, алар бит үзенә күрә бер мәктәп, алар белән бергә эшләү, ул инде тарих, үзенә күрә тарих. Менә сез әйтегез, 10-нчы сыйныфта укыганда әйтегез, әле балачакка сәяхәт ясыйк. Сез Мамадыш районыннан, шулай бит? Мамадыш районын бик яратам. Сез шундый итеп әйтегез, Мамадыштан, шундый горурланып, шатланып, яратып. Владимир авылыннан минем дә балачак бик гади. Аны бик гади шул вакытта минем балачагым алтын. Бик гади семьяда тудым. Без 5 бала идек. Иң улыбыз апа, 4 малай тагын без, иң төпчеге мин. Инде мин туганда минем әти авыр иде. Ул йөри, авыр эшкә ярамый иде. Ашказанына хәзер приступ булып. Менә безнең кичкенә генә өебез бар иде, җир капкалы, салам түбәле. Ләкин улы искиткеч җылы, гаҗәеп өйләрнең берсе иде. Мин менә шуңа хәзер 5 кенә минутка кайтыр идем. Шул җил капканы ачып.
Ondan kişi üzülmesiydi. Onda min nerseler yine işitmedim. Nindigine jırlar men anda tınlamadım. Benim abiler jırlıydı. Apam bik motor jırlıydı. Ondan sonra ol kreşinler şunday beylemlerde bik jırlaşalar. O saban tüyler neytesi de yok. Zor tügerek oyunlar ve şolar arasından, kol arasından kirip, tügerek içinde eğlenip, o jırlarını tınlap üsken kişi. Bizning avulning eng motor shundaydi ol vaqtda. Annasin küçtük biz avulning ortasına. Onda şunday tollar var idi, acayip yuvan tupullar. Bizning baqshada o'saydi, 3 tip yuka. Yoz kuni onda sıyırçıklar qaytaydı. Çünkü onun her birisinde birer sıyırçık yosu var idi. Biz niyet yetkizip mine balalar qara qızali. Sıyırçıklarda balaların içik yorata deyip olarını qarargap çıkaydı. Mine şuların bütünüsü singip qalgan. Mine o bek gajayip. Qaşaqta irten нәрсе ошаганыңны хәтерләмисең, бит. Амманнан бик күп еллар элек булган бу сыерчык уйларына хәтлеге әтине әйткән сүзләр истә. Нишләп шулай була икән ул? Беләсезме, ул нәрсәдән килә торгандыр? Ул менә үзең туган җирне, тирәлекне кабул итеп, яратып, аны җанга сеңдерүдән. Менә мин вакыт үземә шаккатан безнең İdin kişkenine tügül, Irak'ına tügül kişkenine iniş var idi. Mene vakit, mene közünü yumsan, min hamanda hatırlayayım, şunu iniş aşağı atlap çığa turgan bir neçe taşını. Şulay mı? Әле дә Mene hazır da hatırlayayım. Күз алдымда. Ol kuşturay sokmakları, onun şuşunda birliktiğinde kuru yarşığı var idi kırıyında, basu bilen, şol sokmak kırıyında. Onda kıngarav şeşekler üzerinde iskitkiş. Onda mal kirelmiş, ona kura zircilege var idi tazirek. O vaxtda bizim avuldağı malına ete turgan Toluk Kalkozunun 5-6 ming sarığı, sıyır, atı, tigisi, mınısı degen şekil avulda dürt ketu. Alar kırıp baralar idi. Emine bu kuştaray sokmağında yem yeşil bulup, üleyen oturdu kıngırağı şeşekler üser idi. Bizim avul o vaxtda bik matır idi. Hazır bik üzgerdi indi. Bik üzgerdi. Kişiler ketip bittiler, ebetirlik. Üyler tura, korap turasın, 3 şakırımlı uğramları bilen tura ol. Bugünkünde şeydezinde. Ol indi бик күп авылларда мондый хәл күзәтелә, кызганычка каршы нишлисең бит. Ә менә әнигез кем булып эшләйди? Нинди дә әнигез сезнең? Әни безнең пишебезгә бер әни иде инде ул. Ул колхозында да эшли, өйдә дә эшли. Аннары менә ул иң кызыгы әни камыр баса. Ипи пешерергә кирәк бит. Камыр баса инде мин әзәлеп үскән ул вакытта. Abiler indi. Min kişisi abilerin indi kayberlerine 16'şar, 17'şer yaşlı şekilde oğlum bana bulay ithal edip beni kamar basarga öğretti. Yani. Min bütün derseni bizim işleyelim. Belleşinde pişmak, küzikmek, piroklarını tokmaş basıl. Anası eniga rahmet. Benim apa 18 yaşında Kiyev'e gidip de vardı. Sibir'e, Irak'a, Kiyemirski Oblast'a gidip vardı. Yani büyük yumuşak müliydi, iskitkeş. Әтейім гармында ойнайды, искиткеш мотор тавышлıydı. Әтейі жырлıydı. Жырлıydı, көресің, мина тавыш. Әтейден күшкен болғандар, әлі мен ол Михаил дейді біз аны Михаил абай болып шығайынды ол Қазандайды енді, мен аны көріп білмедім. Мені анда да болған шынды мотор тавышлы, ол Әндівар абай Бакеров білен бірге ергенлер алар. Ул була үзешәм булып йөргән инде, артист булып эшләмәгән. Ну, әйтәләр иде, менә шулай искиткеч шундый кызык кеше иде дип. Безнең җыр иде, мин абыйлар җырлый, әти җырлый, апа җырлый. Анда җырчы булмыйча мөмкин түгел. Мөмкин түгел, бер нәрсә абый җырлый. Тау башында тора ялгыз, тау башында тора ялгыз кабер, яшь бер батыр анда күмелгән, томда искән кар җилләре аңа, күп итеп чәчәк китергән. Берничә күплек ул, бер ялдында йоклап ятабыз, шундый җылы җәйге төн, шуны җырлады да, менә мин җылыйм гына бит, шундый җәлдәт мин батырны. Менә шул да истә калган. Алар төнне белән йоклап ятасың. Кемнәргәдер кунак кисә, бер төнгө берләрдә җырлыйлар, сузып шундый. Керәшен җырларын. Керәшен кунак көйләрен бер гаҗәп инде менә шулай. Эленеп калтыра ул, тәннәрен калтырап. Кичкене бит әле ул тавышта яңгырый, безнең авылга яңгырый. Шул абыйлар вакытта
Мине калдыралар, миңа ярамый. Алар үзләре чыгып китәләр, йөреп кайталар инде бертен. Менә шул мин бер үзем ятам. Әкрен генә вакыт табып бер кыштырдап куйсак куркып та куям нәрсә икән бу дип. Шуннан да алтын вакыт булган инде. Ул искиткеч иде минем балачак. Искиткеч. Бездән кеше үзелмәде бер качанда. Мин анда бик күп кызыклы әйберләр ишеттем. Мәсәлән, нинди кызыклы? Имеш безнең авылдан ерак кына түгел, Ташлытауда әл урман булган. Әл мин белгәндә дә анда искиткеч куаклык иде. Шунда умырталык булган. Шунда бер бабай белән аның оныгы торган инде, бергә торганнар алар. Әнисе дә, тисе дә үлгән баганың, теге бабайның карчыгы да үлеп киткән инде. И менә шунда сөйләшәләр булар. Хатыннар сөйләшәләр инде. Менә шундый хәл булган икән. Менә ул егет булып җиткән, күктән таң белән кыз төшә икән алаңга дип. Менә томан булып төшә икән дә, кызга әйләнә икән дип. Менә минем шунысы гына истә калган. Ул мине күп еллар буе менә истә килеп газаплап килде дә, менә мин былтыр зур күләмле Микай дигән шундый бер әкияти поэма яздым. Мин аны үзем тудырдым, үзем уйладым, ничек булган. Менә минем хыялым, менә шуны бер бастырып чыгара алсам, байтак Бик тә кызыка укышы килә инде моны. моны. Байтак кына шигырьләрендә бар Димәк, шулар сез бу поэманың нигезенә шушы тарихны алдыгыз инде. Шул тарихны алдым иде. Насип булса күребез әле, укырбыз әле шулай Алла бирсә, бер художник алыңа рәсем дә ясап бирде. Умарталыклар арасында шалашта егет йоклап ята, кыз төшкән алаңга менә шул итте. Күргән насип булсын. Амин, шулай булсын. Эфирда язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз Георгий Ибушев. Бик кызыклы әңгәмә, шундый бала чагы турында, алтын бала чагы турында сөйли. Георгий әфәнде, менә мәктәп еллары, алар бит инде бит алтын бала чак. Сезнең гаиләдә күбесе җырлаган дисез инде. Җыр тынмыйдыр дип әйтәсез. Әлбәттә, җырчы булмыйча мөмкин түгел иде. Шулай да берәр нинди шундый хәлисегездә калганмы? Менә мин җырчы булам дигән карар кабул итүгә сәбәпче булган. Миңа әни әйтә торган иде. Телең ачыла башлады, юньләп аңлап булмый, җырласаң аңлап була дип. Күрәсең, авазлар сузылганга аңлап булгандыр, мин аны аңламыйм. Мин үземне белә башлаганнан бирле җырладым. Мине әби сүгә иде. Бүтән бәхетеңне җырлап бетерәсең, башыма каптың, тукта дип. Onlar Aptıragaç'tan bizden Müklükül degen yer var idi. Şu iskitkeş edebi stadion. Şunda barıp kışkırıp jarlıydı. Ezeret bize başlagaç'tan mena kişiler jarşe bulur bu, jarşe bulursun diye bete başladılar. Min ana böyle şınçınlap üzerime kabul etip almadım. Bu torda etken sözlerini aytın. Ondan sonra biz yukarıdan Urtaş'a köçtük de, anda bizden Grigori dede degen bizden koşu var idi. O vakta zerek şiirlerim de çığa başlagan idi. Gazetelerde bu malaydan doluk çıgar deyip söyleydi. Köp yerlerge turip keldi, mektepte okuganda da türlü yerlerge apardılar. Mene ondan sonra Kazan'a, mene şol konkurska jibergeçti, min golabi görüp mene. Senin tavuşun iskitkeş, sina kilerge kirek deyip, okurga deyip, әйтеп җибәрде, мин анда 10нчы класска күчкән идем инде. Күлгә орлык салып җибәрде. Менә кил дип инде бу миңа. Кил, сиңа укырга кирәк дип. Мин 10-ны бетергәч, пешәннәр чапкач, киттем Мингулабҗана консерваториягә керәм имеш. Мингулабҗ күрде дә мине шак катты. Нишләп соңарып килдең ди, нишләп экзаменнар бетте бит инде ди. Нишләп мин әйтәм, җырлаучы экзамен бирергә кирәкмени? Мин бит уйлыйм, мин киләм дә җырлыйм да, ушатсалар олалар, ушатмасалар юк. Мине өстерәп алып китте бу Назип Газиевич янына, Жиганов янына. Ул шундый кыз йөри мин головой. Мин аның артыннан йөгерәм. Консерваториягә килеп җиттек. Керде хәзер. Назип Газиевич әйтә, 2 сентябрь көнне киләме ди. Менә шунда да җыйналышып тыңлыйбыз ди. Аннан соң яңадан авылга кайтып киттем дә, инде яңадан килдем. Болар җыелганнар монда Зөлейха классына, унна укытучы. Хәзер нәрсә җырлыйсың? Мин әйтәм, менә Рөстәм Яхинның әйтәм, күзләре тик сине сөйләр белән су буйлап җырлыйм.
Қояны үйрендің күздерімді дей. Мен етем радиодан, молодец, молодец, дей бұл меңа татарша сөйлеше менің білен, мен де тоналиста жырлайсың. Нәрсе енді мен етем, бұл нәрсе екенді тағын. Мен шоқ қатып қарап тұрам, мен анда Алевтина Евгения деген концертмейстер бар еді, ол искетпе жағажақ күшелерін бірсі еді. Қазір дей Назарбай Язович, біз аны табамыз дей. Алып кіріп кетті мен екінші бөлмеге, тоналисті таптық, мен аны нәрсе екендігін аңладым, шыннан соң жырладым. Uzmanı дейсіз ме? Шыннан соң мен жырладым, енді әйбеткіне. Назарбай Язович бек ұшатты мені, алабыз, біз сенен кәште алабыз дей, подгруппаға дей. Но мені бұйылға дей, бет енді қазір соңардың дей, ұрын жоқ бетті япшы жетейді дей, толай тұрақта дей. Мен шуны шеттім де, кіріңіне шықтым да, мен қолап еді қолған еді. Шимадан шығым кішкенегіне, ұрышқа кетті, мен қайтып кеттім де, шимаданын алдым да, ауылға қаштым. И армияға да кетіп бардым аннан соң. Армияда жырларға туры келді көпкіне, полковой оркестр білән, смуглянкаларына гідей жау тибиратна полчаниян-да, бүтен жырларға туры келді. Шуннан соң қайтып, Түбенқамы шәһәрендә 450 заводында эшли башладым әйбәткене акча белән эшли башладым. Шуннан соң телеграмма килеп төшә, срочно приезжай, 7 июля экзамены. Минем кулымда бер паспорт, алдым да чыгып киттем. Метеорга отырдым да, сразу мен Голабыйга инде. Килдем хәзер 22 кеше подгруппага. Без Илгиз Сахаутдинов белән Апас районынан икәвенә бер нәрсә дә белмибез. Алар бөтенесе музыкаль образование белән, белем белән, училище, мәктәп манда бөтенесенең булар кутлары шаенде буларның. Без Илгиз белән алып торыбыз инде. Ни эшләп куркалар икән булар, җырласа гына бит инде дибез. Ярар, чарларга чыктым. Назып Газич карап турды да, мен әле монда ди. Элек бит безнең актыбыз булайрак иде. Аның өстендә нары өстәлләр тора иде. Һәр шунда мендем. Biz seni de bir aldık bitinde de. Sen de koşkın kreşin koyda yürüyorsun de. Bir mizgil içinde beni aldılar. İlgiz ben ikimizdekine 22 kişi bu sene de şolar arasından. Biz ikimiz konservatuarını bitirdik. Nasıl ben geldim filarmoniyaga. Bana bu yıl birinci yılında 37'ye bulaydı. Maşallah. Karasın ana. 7 yıl okudum ben. Benim okuyuşlarım eskitkiş yaxşı kişiler buldular. Рысовстанның отқан zaman Татарстанның халық артисті Эльфия Загидуллина, ondan соң Михаил Феодорович Кольцов. Олар мені бик яраттылар, мен оларны оңладым. Мектебіне оқығанда бір қызық, Михаил Феодорович мені сүге. Шулай тұрып отырып, мені шулай головное звучание бер меңа, головное звучание. Мен қоян білемін ол головное звучаниені. Yok, kına bittiğinde küzden oturup gençler çıkar, bir meni bu turdu da, min atıla kilemekten bu anlata turgandır. Kilde de şu dizi anlattı, getirip birdi. Buna sen gerek olsa. Min gaz jılap jiberdim indi hazır. Bize de öyle işlep gitti. Minim de tiz boldurası kileyindi de, tiz bu mu yıldayım. Bana ikinci kegende bir şolay mataqşabız kışkırıp jibergen yedim, getirip birdi şuşunda tavuş. Kollarım şuna kile başladı. Hazır Mihal Fiyodovich jitekledi de alıp çıkıp gitti koridorda yürüyüz. Anladın mı dey, anladın mı dey. Men aytdim, anladım boğa indi. Şolay ettirip bir ay içinde men ol головное звучание bik tez öğrendim. Hem onun nerse ekenligini anladım. Mine köp jırçalar jırlaylar. Tavuşla mene bundan tortalar. Mesela jırlay. Bir ağır ittir balaları. Bir oylaganda anlagan kişiге bek жеңил. Bir ağır üstüne koyasan ana. Мен бүгін де қарап тұрам жыршаларыны. Олар міне көкіректен тарталар өздеріне шундай ауырлық жасайлар. Ондан соң көп жыршалар харфләрне жырлай білмей. Харфләр үзгәрә алалар үскә менгән сайын. Харфен үстә дип жырласаң, жырларым дип жырлап булмый. Ул матур түгел. Жырларым ул бәрбер шул булып ишетелә. Ондан соң о харфләре алар үскә менгән сайын үзгәрә. Оларны ул ни а, ләкин ул шул харф булып ишетелә. Менә шуларны җырчылар утарга белергә тиешләр. Аны шул консерватория тәмамларга кирәк. Гергә фәнде. Шулай. Ләкин менә бер уйлаганда консерватория тәмамлап та бик күп кешеләр ул алымнарны белмәй.
Менә мин сезне тыңлыйм да, менә шуннан да бу сорауны инде ул әлбәттә теге сакаллы сорау инде ул инде хәтта аның бит анекдоты да бар. Нәрсә дип әйтәләр соң әле? Ул Данил Сафаров шундый бер кызык сүз язган иде ул. Татар эстрадасында 2000 җырчы бар. Шуның 2000-е дә татар эстрадасын чүп басты дип әйтеп сөйли ди. Анекдот инде ул шуннан да бит. Менә әлбәттә инде бу эстрада җырчылары арасындагы сүз, сез инде әлбәттә башка өлкәдәге җырчы буларак, сез нәрсә уйлыйсыз менә бу турыда? Бу безнең татар халкының иң авыр проблемасы. Бүген җырлау өчен вузлар бетерү кирәк түгел. Дип уйлыйлар. Тавышты булган кешегә билгеле кирәк. Аларны укыту өчен яхшы укытучылар кирәк. Мин укытучы булдым дип кенә бит әле бөтен кеше дә укыта алмый. Ул белемне бирә алмый. Вакыт менә шушындый искиткеч мотор тавышлы җырчылар кирәк. Чыгып китәләр бер нәрсә дә ярым торган булып. Менә бүген безнең иң зур бәла ул мин әйтәлмим бүгенге көндә безнең җырчыларыбыз юк дип. Безнең матур җырчыларыбыз бар. Әлбәттә, яшьләр арасында бик матур тавышлы җырчыларыбыз бар. Әлбәттә, шул Филүс Каһировның налу менә. Филүс тә бар анда. Профессиональ җырчылар театрында безнең баз. Менә унутам шуның Артур Исламов. Мин аны бик яратам менә. Баралар. Хатын-кызлар арасында да бик күп. Кызлар арасында да бар. Бар. Нәрсә, шуңа күрә мин әйтәлмим. Мин бер вакыт мин гел бөтенләй курка башлаган идем. Безнең бит Яхиннарны, Музафаровларны җырлый торган җырчыларыбыз битеп килә инде дип. Юк, ул бит менә хәзер әллә нинди заманна шаукымы дип әйтимме, мода дип әйтимме. Җырласаң, кеше җыры дигән әйбер бар, бит. Бу җыр кешенеке дип. Шул Музафаровны кабыса да кеше җырын җырлау, үзеңнең җырың булсын дигән әйбер хәзер модага керде. Үз җырың дигән әйбер. Мин әле кечкенә чакта хәтерлим, берәр җыр радиодан яңгыраса, әниләр тизрәк әнинең бер блокноты бар иде, бит. Шуңа язып алып сүзләрен, шуны җырлап йөриләр, теге минеке, синеке дигән әйбер юк уй. Мин бу сорауны көткән идем. Мин аны өйдә дә уйлаган идем. Әгәр дә җырчы җырны сатып алган икән, син аны җырлама. Чемоданыңа сандык төбенә сал да торсын шунда. Әгәр инде син аны җырладың икән, ул синеке түгел. Инде шул хәтта ул сиңа кадерле икән, әйт. Иптәшләр, җырлагыз. Әйтегез, иң беренче бу җырны менә шул җырлады дип. Ничек инде ул җыр бер авыздан чыккач бикләнеп ятырга тиеш. Мин бер җырда сатып алганым юк. Бер шигырьдә сатканым юк. Минем турыда уйлап та караганым юк. Миңа үзләре китереп бирәләр, кирәк икән теләсә алам, ошаса алам. Җыр шушыннан ул. Безнең нинди матур бүгенге көндә җырламаган классик әсәрләрбез, җырларыбыз ята. Алар классик дип тигарилар түгел, матур, эчтәлекле, көйе менә дигән җырлар. Оннан соң бит менә монысы сезнең телевидениегә кагыла торган. Телевидениедә мин карыйм, минем өйдә әллә уннап канал күрсәтә шунда татарча. Нигә бер көненә бер 5 сәгатьлек кенә безнең классик каналыбызны булдырбаска. Без бит инде оныттык Нияз Даутовларның, Зөләйхаларның, Гөлшат Сайфуллиналарның, Загидуллиналарның, Азат Аппасовларның, һәм башка бик күп җырчыларыбызның барлыгын да белмиләр бит яшьләр. Алар бит безнең байлыгыбыз. Алар татар милләтенең йөзек кашлары. Без аларны онытырга тиеш түгел. Алар урынына килсенмени безнең сәнгатькә. Азат Аббасовның кем икәнен дә белми торган. Бары тик акча турында гына уйлап, ниндидер дәрәҗә турында гына уйлап, токмак җырлап йөрүче җырчылар булырга тиешмени? Юк. Бүгенге көндә звание ничек алалар? Әле укып бетермәгән заслуженный артист. Тәгәрәпләп кит. Сәхнә буйлап шабыр сүгенеп йөри, заслуженный артист. Сен әзгене генә уйланырга кирәк бит инде. Ул заслуженный артист алу өчен, народный артист алу өчен эшләргә кирәк. Менә минем белән эшләп киттеләр, искиткеч җырчылар, алар татар халык җырларыннан чит ил классикасын, рус классикасын хәтле җырлыйлар иде. Аларга бер нәрсә дә юк. Ә монда 2-3 токмак җырладың, ат казанган артист исемен аласың. Мәсәлән, мин хәзер алдым, миңа бирделәр Россиянең ат казанган артистын.
2019 ел. Ниче ел жырлагач була инде бу? Ой, bilmeyim taşı, sanıp çağırır. Та санамадыгыз эми. 30 yıl uzaş indi. 30 ел узгач була, иә. 34 yıllar işlegeç. Mene men hazır заслуженный артист России деп әйтеген турышы әйтмешләй. Илек мен алай докунламыйдырым. Hazır мен чыккач, мен бит ул званиене акларга тиеш. Мен hazır кат сүзләр 40 жыл эшләгән, җырлаган җырның сүзләрен карап, уйлап сәхнәгә чыгам. Нидер җаваплылык тоеп. Бу менә беләсезме, ул тәрбия сезне шул вакытта тәрбияләгәннәр, ул заман артистлары алган тәрбия бу. Бүгенге көндә ул тамашачы ярата икән, тамашачы сорый, ул базар мөнәсәбәте шартлары нишлисең бит? Аны инде ничек бар шулай кабул итүдән башка чарабыз юк. Мин дә аңлыйм инде аны. Мин дә аңлыйм аны. Шулай. Менә бик күп җырчылар, эстрада җырчылары да вот мен алар исемнәрен санап ятмыйм. Рәхмәт хисе белән шундый олы хөрмәт белән исәнләшеп, Георгий абый дип чын-чынлап якын итеп, баралар араларында бар. Сине күреп сәлам да бирмәй торган, 3 тиенгә тормый. Ул сиңа сәлам да бирмәй. Әлбәттә, ул тәрбиядән килә, ләкин шул сезнең идеягыз, менә бу көнгә 5 кенә сәгать булса да классик концертлары, ул бик матур идея, бәлкем кемдә булса тормышка ашыр дип өметләнеп калыйк. Монда җыр турында гына түгел, безнең бит әле бар. Нәфис сүз дә бар. Нәфис сүз дә бар, театрлар бөтенесен шунда кертеп әйтәләмен. Җырдан гына тормый, менә шундый шәхесләр белән таныштыру, искә алу, ул бик кирәкле бер бит. Әлбәттә, менә мин сезне тыңлагач, шундый фикергә килдем, тамашачылар да минем белән килешәдер. Бу сезнең авырткан урыннарыгызның берсе инде, сызлавык кебек шулай бит. Әйдә гәр тормышыбызга әйләнеп кайтканда, менә инде сез консерваторияны тамамлагач, филармониягә эшкә килдегез бит инде. Ә шәхси тормышыгыз, гаиләгез кайчан беренче тапкыр гашык булды икән Георгий? Мәхәббәт бит ул шундый әйбер, ярату дигән нәрсә, ул бит инде укыганда барлыкка килә. Кайда укыды, мәктәптәме? Мәктәптә укыганда барлыкка килә, шулай әкрен генә карап, шундый җылы хис белән ул сиңа ашаган кызны зирәк якларга тырышыбрак шулай йөргән вакытлар, алар барысы да узды. Чын-чынлап безнең бит радиода Максим Горький урамында репетиционный бүлмә бар иде. Бик рәхәт иде ул. Әкияти бүлмә иде. Анда кемнәр белән очрашмый идек. Бөтен җырчылар белән. Шунда Мөнирә Хәбибуллинаның бар иде триосы. Виолончель, скрипка, фортепиано. Анда минем тормыш иптәшем Мәдилә, Люция ханым Исмагилова, Мөнирә Хәбибуллина уйныйлар иде. Мин алар белән байтак кына запислар эшләдем. Алар бик тә уңышлы булып чыктылар. Мин алар белән бик тә горурланам ул запислар белән. Бик матур запислар булып чыкты. Менә шунда Әдилә белән таныштык. Без минем башта әкрен генә карап йөрдем. Гади искиткеч әйбәт скрипач. Мин аның үземнең хатыным булган өчен әйтмим. Бик тә танытлы. Скрипачларның берсе. Шуннан соң мин аңар тәкъдим ясарым дип әйтәсем килә инде. Мин әйтәм, гади әйтәм, бу чын-чынлап менә без хәзер аның белән торабыз. 33 ел, Аллаһка шөкер, 2 малаебыз бар безнең, 2 унагыбыз бар безнең. Тормыш, мин әйтмим, теге ничек дип әйтергә инде аны. Тормыш инде ул. Аның төрле чаклары була. Менә вакыт савыт шалтырамый тормый. Нәкъ шуны әйтим дигәнем. Менә беләсең ул кешеләрне. Телевизордан чыгалар да, ой, без теге дә бу, ой, алардан да әйбәт семья юк. Белеп торасың аларның этне мырсылы шаталаша торганнар. Андый вакытларда була. Савыт саба шалтырый да, ватыла да вакытта себереп түгәсең дә, яңадан яшәп китәсең, бер кашан да кирәкмәс сызыкны без чыкмадык. Бер безнең хөрмәт итеп яшәдек, һаман да яшибез, Аллаһка шөкер. Малайларыбыз да менә дигән татарча беләләр. Алар икесе дә бетерделәр консерватория каршындагы махсус музыка мәктәбен скрипка буенча. 14 ел укыдылар скрипкага. Мин аларны консерваториягә керерләр дип чын-чынлап көтеп тора идем. Мин авылда бер көнне миңа килеп төшә, без 2нче вузга кердек диләр. Шок аттым. Мин башта шуны ачуым да килгән инде. Икесе бер ел укырга керделәр мин. Бер братлы. Әйе. Мин әйтәм, бу нинди хәл инде, бу мин әйтәм, мин көтеп торам шулай. Әти скрипка уйнап кына бүгенге көндә тамак туйдырып булмас оркестровый ямада дип
Алар икенче вузны бетерделәр, әйбәт кенә шиләр. Кичесе бөтенләй ташлады скрипкасын, олысы, аларның ансамбльләре бар, эшли дә шул вакытта шул ансамбль белән дә чыгышлар ясыйлар. Минем өйдә 3 скрипач. Мин алардан качып кухняга кирип утыра идем. Телевизорны ачып куям да, үземнең язгыч шигырьләрне шунда язам, яза сәйберләрне шунда язам. Мин о телевизорны ишетмим дә, миңа төп нәрсә аларның сыелдаган тавышлары ишетелмәсен. Ул бит уйнау белән шөгыльләнү аерым әйбер. Алар бит моннан чистарталар. Булай итәләр, тегеләй итәләр. Аннары әдилә тотына сүгәргә, ни эшләп булай кулыңны тегдә булай дип. Аннары мин чыгам аптырагач тегеләрне яклап. Күп вакытта табыш шуннан чыга иде. Георгий Уйбушев белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Шундый күңелле кешесез. Сезнең күбрәк уен көлке булгандыр өегездә, бит табак шалтырауга караганда. Шундый сорау. Заманында, бигрәк тә шул совет чорында филармония артистлары, алар бит сөйлиләр иде. Менә мин үзем дә алар белән бүлмәләрдә сөйләшеп утырганда, шул Хәмдүнә апалар сөйли иде, Әлфия апалар сөйли иде. Чыгып китә идек. Берәр айга гастрольләргә дип, шулай бит Урта Азия калмыйдыр дип. Әлбәттә, гаиләле кешегә ул бит авыррак. Мәсәлән, мин һәр күз алдына китерәм, бер айга ничек чыгып китәргә мөмкин. Ул бит бер генә ай әйләнеп кайтып ел буе өйдә торсаң бер хәл. Ул бит еллар буена шулай. Кайтасың да өйдә күренеп кенә китәсең. Шулай. Менә ул якта мине алдылар консерваторияны бетергәч филармониягә. Шуннан соң директор мине чакырып кертте дә, әзерәк акчада эшләрсең ди, бар алды Рима белән ди гастрольгә. Biz bulduk Oktанышта, Müslim'de, Sorman'da, Minzele'de 70 gün, jay günü, şundi matur vakit, Latlı Müslim bilen Oktanış nişiktir, alarını sol kuyunurga, nerse yılgaları var, maturunda Sorman'a gidip düştü, onda bir nesede yok, onda Sorman'dan şitterek oturtkan ağaçlar var idi, noratlar. Min turamda kişkine bit konsert çıkıp gitem şunda sağınığımın şul hatlıydı. Biz yaşım bile. Hatınızı sağınıp жылыйдыр kızına ne? Eylemeye tebin. Kimde sağınıp жылыйдınız olsun? Yok bana. Yerisi kimi koytasığına kilebit. Avul sağındıra, bütünüsü sağındıra beni. Zircileri ziyam da onları koytup berim şola şemle bileyim idi binana. Teşime bilen divetüyüm. 70 gün ol bir köp bir menle biz gidip çıktık Jelil pasiyolığına. Onda katlı uyla şehirge kirgen bolup gitti. Şolundu rehayat gibi bolup gitti. Koya Kazan'a yelengen. Bir köp olu. Emine ilerleşip yaşayıp başlagaç mene gailede biteli ol anlaşılmaçılık şundan da kilip çıkargan mümkün. Mene күнләр шу теге барбырда инде ирин әйтик ойлар буена күренмәсә, ул бит хатын кызга үзенә авыррак. Сез бергә гастрольдә идегез? Юк, бергә түгел. Безнең лекториядә шул нәрсә бар. Без иң күп дигәндә 5-6 көнгә чыгайдык. Без 5-6 көндә үзебезнең норманы үтибез, кайтып китәбез. Төп 2-3 көнгә, 1 көнгә шулай йөреп иттегендә була без 70-шәр, бер ара 20-шәр көн бер кашында йөрмәдек. Аннан соң без Хәмдүнә белән эшләдек. Мәрхүм әйдәнеп ятсын әле. Мин әйтәләр, Хәмдүнә менә диләр, 17 концерт эшләдек Казанда. Анда да директор әйтте. Георгий әйдә эшләп алалы Хәмдүнә белән дип. Инде ул атта лекториядә эшлидем. Менә диләр, бирә ул син нәрсәне. Шул хәтле тату эшләдек Хәмдүнә белән. Һәм ахыргы көненә хәтле зур дуслар булып калдык. Сагынасызмы? Гел ис калам. Hatta şu ziyaret turundan uzağında, üzümüne buğanda, kişi bilen buğanda da Hemdüne manda yata diye bozup gidelim. Şulay indi. Şunday şahslar indi alar. Alarını, min üzüm de, alar bilen işlerge turu kildi. Alar halıq köngülüne şul hatlık oyılıp kirip kalgan jirşilar. Süzleri bilen de, yüzleri bilen de, jirları bilen de elbette alarını sağınmayı mümkün tügel. Sağınmayı mümkün tügel. Mene İlham abilerin Elfiye apalarına uylab oturasında vakit var. Kim uylagan mene? Kim uylagan min İlham abi Elfiye apalar bilen birge işlermin, bir sahnede deyip.
Шулайдыр, әйе. Менә бу сез бит инде бик яратып, бик сагынып үзегезнең балачакта авылыгызны тасвирладыгыз. Бүгенге көндә сезнең анда йортыгыз бармы? Сез кайда йөрисезме? Бар, 100 йортым бар. Минем йорт бер яркылы бер абый, бер яркылы бер туган абыем тора. Мин алар янында йөгереп йөрим. Ул зур гына булмаган 6 йорт. Манчасы бар, базы бар, сарайы бар, 12 соты җире бар аның. Миңа ул артыгы белән җитә. Минем оҗмахым шунда. Ишек алдымда су кергән, өйгә кертмәдем мин аны колонкадан. Бакча артымда гына шишмә белән инеш. 50 метр киттең тау андагы җир җиләге. Бер чакрым барасыңмы, юкмы урман. Бер гаҗәп матурында яшәп ятам мин. Еш кайтасызмы? Мен бу арада кайтканым юк, бала еш кайтырга тырышам. Җәй көне шунда инде. Мишемә ягып җибәрәм. Минем газ плитәдәгенә бәрәңге тәгәрәтеп җибәрәсең, аннар тиз генә аның исе чыга, һәйбәтләп тәнне булып. Ağzıma sular keldi. Siz hatırlasanız şu hatlık. Şunday siz telefonylarınız zoray bitne. Ben görem. O sizin bitmene şiirlerinizde de. Siz bit şiirler yazasınız. Ali bir kim köpler bilmedir. Georgi Öbüşov ol biter şiirler yaza. Hem eyti bitti ihtibar etken bulsanız mektepte Ali bir şiirler yazaydım deyip. Hem şundan da Rahmet Siyana Jir degen şiir kitabı min de var. Min anım iyi. Кайчакта сценарийлар язганда мен анын Илхам Шакировка багышланган шигырыгызны, хәтер сезнең бик матур шигырыгыз бар, Илхам Шакировка багышланган. Ул вакытта Илхам абый исән иде, әле без филармониядә филармония директоры Кадир Назирович аның җитәкчелегендә без юбилей кичәсе әзерләгән шул шигырьне керткәнемне хәтерлим әле мин аны. Шушы Илхам абыйга багышланган. Кемдер миңа әйтте мисың аны Георгий Бушевның Илхам Шакировка багышланган бик матур шигыре бар дип әйткәч, мин шушы китапны эзләп табып керткәнемне хәтерлим. Менә бу шигырь ул каян менә шушы ничек әйтим? Әлбәттә ул каян туа дип әйтү дөрес түгел инде, әлбәттә күңел хисләре туа. Бүген дә дәвам итәсезме язуыгызны? Менә бу арада әйбәт кенә шигырьләр язылды. Байтак кына шигырьләр яздым мин. Мин беләсезме, мин апрель майга кергәчтен октябрь ахырына хәтле бик сирәк язмыйм. Аннан соң мин язам кичке 9-дан төнге 12-гә хәтле генә язсам. Бөтен миңа булай бер ачылмый. Мин утырганымда юк. Ниндидер бер портал ачыла. Портал ачылып китә һәм менә мин шул арада гына 3 сәгать арасында гына язсам. 12 долларга 5 минут кала икән. Ул ни гаҗәп, ул мине 40 үзелә дә. Мин аны маташмыйм да, куям да. Менә кайбер кешеләр әйтәләр, безнең фикер үзелсә бөтен язалмыйбыз шигырьне дип. Икенче көнне мин аны 10 артыдамы, 9-дамы, 11-дәме рәхәтләнеп дәвам итәләм. Безне күрә бер сәбәп иде. Ни бу сезнең ике китабыгыз чыкты. Менә ике китабым чыкты, хәзер өченчесе әзер була дип әйтергә мөмкин инде. Менә бу чыннан да мин шигырьләрегезне әйтәм, Рәхмәт Сиңа Җир дигән китабыгызда укыганым бар. Чыннан да менә бу шигырьләрдә кайбер шигырьләрне чыннан да мин кемне дә булса үпкәләтәсем килми. Ниндидер бер сүзләр, рифмалар җыелмаса гына, рифмасы туры килә. Була шундый шигырьләр, алар шул хәтле кичкенә генә 4 ел Mesela 4 kupletli bulsa da, aytaganda 4 irishdan tursa da, şol hatlık 3 irishdan tursa da bir ko'p ma'noni sıyдырышлы bular. Mana sizning alar ishtalikli, shundan da ishtalikli. Tomoshachilar aytrim olib o'qisangiz edi. Ham tag'in mana shu istalda mening ko'zim tushdi. Mana bu rasmlar, bular bu Moskva 80 deb yozilgan qog'ozda endi bular narsa bular? Mana bu narsa. Men bu qog'ozni menga qo'ydadir bo'lak deb berdilarmi so'ng, ular bir albom edi, shunday. Chista. Shunda bu men buni bilan kichkinadan jinlandim. Bu nersesi buna? Bu yurtlar, bular neydi yurtlar? Saraylar. Bu saraylar, neydi saraylarsın bular? Bular belki bu muzeydir, ben bilmeyeyim. Bunысы belki жилой домdır. Bu belki тоже bir türlü жилой домdır. Şimdi ili devlet учреждениесі кішкенегіне. Mene onlar nerse? Mene benim onlar beni bir ardırtaydı. Ne kadar 5-6 yıllara böyle şögülenmeyim. Mene şolay oturasın. Mene şu sarayının Mene bu düşük göz aldığına gile de basa şol fotoğrafiya kibik. Ayya. Men onlar İhtibar vermesке tırışam. Ayya. Bir iki gün ol meni gazaplı deyip etiyik. Ayya. Oturta bir işlette şunu. Ol köp vakit ala. Ondan sonra işlep bitirgeçtin bir iki gün mene şuşlay alıp qarab onlar saklanıp oturasın da bir özün
bir аратта үткәч дөньядан, менә, например, дип әйтим, мәсәлән дип әйтәм, икенчесе килеп баса шулай. Алар мине бик күп, аларның бик күбесен урлап бетерделәр инде. Менә сез буларны кагазга төшердегез, аннан соң тынычлану киләме күңелгә? Менә шуларны кагазга төшергәч, алар бик күп. Барысы да шундай сарайлармы? Бөтенесе бары тик менә шундай төрле. Мәчетләр дә барында, ширкәүләр дә барында, гади өйләр дә барында, театрлар да барында, зур әйберләр дә бар. Шулай итеп карап берничә көн сакланасың да, бер аратны ул сиңа ял бирә. Консерваториядә укыганда лекция бара, менә шул вакытта килеп төшә бит ул. Менә шунда күренә. 2-3 колонны ничектер булып. Менә шул аннары сине тартып утыртып, шуны эштәттереп бетерә. Гаҗәп. Сез бит менә мин карап торам, менә аны шул хәтлек вак элементлары бар. Шуларына хәтлек күз алдына килеп ясыйсыз шулаймы? Мин аны белмим, ул ничек чыга торгандыр. Но минем белемем юк. Менә мин күрәм күп вакытта әйберләрне. Мин аларны ясый белмим, төшерә белмим. Сез белән архитекторларга күрсәткәнегез бармы? Юк, күрсәткәнем юк. Кемгә кирәк инде ул? Менә монда бүген тукталмый әйтәм, алыйм әле әйтәм. Бик кызык. Кызык әйтәм, кирәк булса әйтәм. Бик кызык. Кулланылар, кирәк булмаса юк. Инде әңгәмәбезне дәвам итеп, бу сорауны бирмәсәм, безнең инде Крашин туганнарыбыз да аңламаслар. Сез бит инде Крашин халкының горур улы, горурлыгы. Мин күрәм инде менә шушы булар бит инде винил пластинкалар бит инде. Пластинкалар бит инде. Сезнең монда сезнең җырлармы? Монда минеке генә түгел. Монда Казанцева, мин Крашин фольклор ансамбльләренең җырлары да бар. Минем монда 3-4 җырым бар. Менә бу Крашин җырлар дигән, алар бит гаҗәеп үзенчәлекле җырлар. Үзенчәлекле һәм матурсызларны туплау, яисә менә шул юнәлештә эш башкармый калмагансыздыр әлбәттә. Мин аларны һәм дә җырлыйм. Һәр көн җырлыйм. Һәр вакыт җырлыйм. Җырлаңыз бер Крашин җырын рәхәт иттереп. Менә башта Крашин җырлары турында берничә генә сүз әйтеп китәләр. Әлбәттә. Менә бездә аш-су җырлары бик күп. Ondan soң бәйрәм җырлары бик күп. Ondan соң шаян җырлар да бар бездә. Алар бик мәгънәле. Бездә туганлык дигән нәрсә көчле. Бик көчле. Туган ил. Менә шуларның берсен мин сезгә җырлап китәм, бер куплет. Русларда бар бит әле теге поклон дигән формада инде баш ию. Мәсәлән, аш бетте. Баш иеп рәхмәт әйткән дип анда туганнарга рәхмәт әйтү, менә шундый җырларның берсе. Терәкле микән ди, терәксез микән, айсыз утырып жүргән әле чаналар. Айсыз утырып жүргән әле чаналар. Әулия микәндей, пәріштә микән, айсызны тудырған, үстергән аналар. Ал кирәк ми безгә әле дигел булгач, жат кирәк ми безгә әле сез булгач. Афарин. Түбәнрәк булды. Шуннан да таушыл субханалла, шунда яңгырап, менә бу чынлап иҗат дисәң, чынлап сәнгать үрнәге дип әйтергә мөмкин. Афарин. Инде Гәргә әфәнде тапшырып закрыгына ахырына якынлаша, сөйләшә сүзләрдә әлбәттә бетми, ул сөйләшеп бетәргә тиеш тә түгел әле, шулар насыйп итсен. Менә шушы урында инде сез 40 елга якын дип әйтик, тамашачы белән бергә 40 ел буена сезне зата барган тамашачыларга әйтәсез сүзләрегез, фикерләрегез бармы? Нинди теләкләр теләр идегез? Менә
вакыт вакыт уйланып торасың да дигән шикелле, башкалар белән сөйләшкәндә дә үзебез белеп торабыз, күреп торабыз. Авыр бердә җиңел замана дип әйтәсең килми минем. Без ач та түгел, дөресен әйткәндә, ләкин мин нәрсә әйтергә теләр идем. Менә шушы вакытта минем халкым әзме күпме үзенең күңел чисталыгын сакласын иде. Biz акча дибез. Biz мал дибез. Күрешебез, стен калып куйса, үзеңнең яңа алган стенкым бу минем матур түгел дип әйбәтне алырга тырышабыз. Эш бит анда түгел, туганнар. Бер-беребезне хөрмәт итеп, якын итеп, үзеңнең кеше икәнлегеңне тоеп, кешеләргә күпмедер җан җылыңны биреп яшәргә тырышырга кирәк. Мин аңлыйм, акчасыз яшәп булмый. Бер кемдә буш кесә белән бүген кибеткә чыгып китә алмый. Ләкин эш акчада гына түгел. Ул булсын һәрберебездә дә. Ләкин акча булу белән бергә безнең кешелеклегебездә һәр вакыт булсын иде. Мин үземнең халкыма сәламәтлек телим. Ул үзенең телен, моңын онытмасын. Ниндидер вак-төяк чүп-чар җырларга ул үзенең әлле көйләрен, безнең илләрен, кара урманнарын сатмасын. Тел белән моң барда без менә шушындый халыкларбыз дип әйтәсем килә минем. Алла бирсә. Алла бирсә. Рәхмәт. Монда инде өстәп бер сүз әйтүдә, башка сүз дә юк монда өстәп тә булмый. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә шундый булганыгыз өчен, рәхмәт җырларыгыз өчен. Әле тагын бик күп еллар шушы матур яңгыраулы тавышыгыз белән үзебезнең шушы әлле көйләребезне, безнең илләребезне яшь буынга җиткереп җырлап яшәргә ясын. Рәхмәт сезгә. Амин. Сезгә дә рәхмәт. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен сезгә дә зур рәхмәт. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Исәнлектә, саулыкта күрешик.